Габдулла Тукай. Ай һәм кояш. Хималай, тау өстендә алтын бишек. Кояш йоклый һәр кич саен шунда төшеп. Җил төн буе йоклаганын саклап тора. Тирбәтә һәм өстен башын каплап тора. Йокысыннан кояш ничек уян дисә, җил шул вакыт җилбер итеп исә. Исә, бөтен дөнья буе китә. Торыгыз ди, уянырга вакыт җитә. Торып чыккач шул бишектән кояш агай, анда кереп йоклый инде энесе ай. Йоклый шунда йолдызлар да өелешеп, оядагы йоклап яткан кошчыклардай. Каты йоклап ай бишектән мәгърибкәчә, торып чыга, көлеп җиргә нурын чәчә. Кояш һәм ай, ике туган агай-эне. Менә шулай дуслык белән нәүбәтләшә.